Кавказ таулары арасында әне шулай татар җыры яңгырый. Авыл көйләре, яшьлек елларын сагынып моңлана бу апа-абыйлар. Тик бүген җырларында шатлык хисе дә бар. Дагыстанда беренче тапкыр Сабан туе, Көньяк Сабан туе уза. Җырлары, биюләре, көрәшләре белән. Сабан туй бүген бездә.
Татарларның сәхнәдәге җитез, бердәм биюләрен карап утырган Дагыстан халкы үзе дә түзмәде. Татарстанлыларны хөрмәт итеп, милли бәйрәмебезгә ямь истәргә теләп, сәхнәгә Дагыстан биючеләре дә сикереп менде. Дагыстанда 3700-дән артык милләттәшебез яши. Сабан туе уздырылуын алар чын мәгънәсендә көтеп алды. Татарстаннан кунаклар килүенә дә бик сөенделәр. Беренче көньяк Сабан туенда мәртәбәле кунаклар да катнашты. Дагыстанның хөкүмәт рәисе, Татарстанда эшләп киткән җитәкче Артем Здунов, хөкүмәт рәисенең беренче урынбасары Анатолий Карибов, Татарстан премьер-министр урынбасары, Милли шура рәисе Васыл Шайхразиев. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр, Сабантуй кунаклары, сезгә барыгызга да мәркәзебез Казаннан, Татарстаннан кайнар сәлам һәм һәр вакытта да кебек әйтәбез, Сабантуйларыбыз мүбәрәк булсын! Дорогие друзья, дорогой Дагестан, от имени правительства Республики Татарстан, от имени Всемирного конгресса татар мы приветствуем всех гостей нашего самого любимого, самого долгожданного праздника Сабантуй. Желаем каждому добра, счастья и вот этот праздник труда, который сегодня организовывается практически во всех уголках нашей великой России, этот праздник добрался сегодня и до Махачкалы, до Дагестана. И разрешите всем участникам Сабантуя зачитать приветствие нашего президента. Приветствие президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова участникам и гостям праздника Сабантуй 2019 в регионах Российской Федерации и зарубежья. Дорогие друзья, уважаемые соотечественники, от имени Государственного совета, правительства Республики Татарстан и от себя лично сердечно поздравляю вас с замечательным праздником Сабантуй. Зародившись как праздник завершения весенних полевых работ, он олицетворяет собой созидательную радость труда, укрепляя нас в стремлении сделать жизнь лучше, богаче, добрее. Кто хоть раз побывал в Сабантуе и принял участие в этом прекрасном празднике, навсегда сохранит в своем сердце самобытные мелодии и яркие краски Майдана. Убежден, что нынешний Сабантуй
в еще большей мере будет способствовать укреплению престижа крестьянского труда, приумножению национальных традиций и обычаев, духовному сплочению нашего народа. Искренне желаю вам хорошего настроения, счастья, мира, добра и благополучия. Президент Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Минниханов. Дорогие друзья, уважаемые гости, я рад передать вам слова наилучшего поздравления и пожелания от главы нашей республики Владимира Абдуловича Васильева. Сегодня мы собрались здесь, в этом прекрасном месте, по случаю празднования древнего праздника труда, в котором сливаются воедино красивые обычаи туркоязычных народов, их песен, плясок, обрядов. Мы сердечно приветствуем сегодня все делегации, всех наших почетных гостей. Благодарим за то, что вы нашли время в своем графике и возможность посетить наш прекрасный край Дагестан. Особые слова благодарности и приветствия я хочу сказать Шахразиеву Василию Гаязовичу, вице-премьеру правительства Республики Татарстан. У нас в гостях представители 11 регионов Российской Федерации, 3 зарубежных государств. Дорогие друзья, провести праздник такого уровня, тем более в первый раз, для нас большое событие и ответственность. Мы постарались, во всяком случае, сделать все возможное, чтобы он был красивый, интересным и запомнился нам на долгие годы. Данное мероприятие, на наш взгляд, это наш новый бренд, который, как представляется, приведет к формированию и продвижению положительного имиджа республики, увеличению туристского потока. Сабан туенда төрле милләтләрнең көн күреше, мәдәнияте белән таныштыручы ишегаллары да булдырылган иде. Аларның һәрберсендә кунакларны ачык йөз белән хөрмәтләп каршы алдылар. Сабан туе Татарстан, Башкортстан һәм Дагыстанның сәнгать осталары катнашындагы чыгышлар белән үрелеп барды. Җыр моңнарны күбрәк хатын-кызлар тамаша кылды, ә ирләр кайда диярсез? Аларны көрәш мәйданыннан айырып булмады. Көрәштә бары тик Дагыстан батырлары гына катнашты. Бил алышучыларны хукымдарлар һәм бер читтә тын гына батырга дип алып килгән тәкә күзәтә. Ә бу машина шулай ук батырга Татарстан президентының бүләге. Давай, ходи! Осторожно! 24 көрәшче арасыннан Абсолют Батыр исеменә Хайбулла Магомедов лайык булды. Ул Махачкаладан. Чиста көрәш, чиста җиңү диде хукымдар. Ключи от автомобиля «Лада» гранты вручает премьер-министр Республики Дагестан Артем Алексеевич Дудов. И вице-премьер правительства Республики Татарстан Василий Гаязович, пожалуйста, прошу, пожалуйста. Давай сюда. Ура! Әнә шулай тагын бер сабан туе гөрләп узды. Кавказ таулары арасында татарның милли бәйрәме үз изен калдырды. Беренчесе, ләкин соңгысы булмасын дип телик.